Жылыту сезоны башлангач, республикада янгын чыгу очраклары арткан. Шәхси йортларын газ мичләре белән жылытучыларга саклык чараларына игътибарлы булырга кирәк. Газ плитәләреннән файдалану кагыйдәләрен дә төгәл үтәп сорала. Инспекторлар Чаллыда тикшерү рейдларын ешайтты. Рябинушка бистәсендәге рейдтан безнең репортаж. Күзәтчелек эшчәнлеге инспекторларының кызу эш вакыты. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре газ мичләренең, плитәләренең, турбаларының, җилләткечләренең датчикларын төзеклеген җентекләп тикшереп бәя бирә. Хорошо. Еще вам мы датчики в прошлом году устанавливали. Все работает? Работает. Работает, хорошо. Хорошо. Давайте их тоже посмотрим. Рябинушка бистәсендә өлкән яшьтәге пенсионерлар күпләп яши. Газ җиһазлары, датчикларын төзеклеген даими тикшереп торырга кирәк. Проверяют, хорошо, ходит, посмотреть, все нормально. Не срабатывали, ничего не случалось? Ничего не случалось еще. Не надо, не случится. А вот, допустим, с газовым оборудованием, как у вас дела обстоят? Техновозложник каждый год ходит они. Если что-нибудь случится, не тем да вызывает тебя. Я говорю, ложно не срабатывали датчики? Все нормально у вас? Нормально работаю. Хорошо. А так ничего, нормально. Но они мигали вообще-то. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре сүзләренә караганда, көннәр суытса да, бакча ширкәтләрендә һәм бистәләрдә янгын чыгу куркынычы кимемәгән. Мич җиһазлар һәм җылылык системаларыннан дөрес файдаланмау аеруча куркыныч тудыра. Шуңа күрә халык белән аңлату әңгәмәләре үткәрү бик мөһим. Как правило, осенью количество пожаров увеличивается. Кагыйдә буларак, көзен янгыннар саны арта. Бу җылыту сезоны башлануга бәйле. Техник хезмәт күрсәтүне барысы да үтәп өлгерми. Без анализ ясадык. Күпчелек очракта мунчалар яна, мичләрдә тизексезлек күзәтелә. Инспекторларның әлеге рейды барышында бистәдәге йортларда датчикларның, газ җиһазларының төзек булуы ачыкланды. Фанис Мөхәммәтов, Руслан Бикмөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Чаллы.